хәзер иң төпле оқу йортында Казан медицина университетының Бутлерова урамында һәм менә 1993 елда җәй көне июньдә без бер көнне менә бу университетны бетердек. Нәкъ 30 ел элек аларның икесенә дә кызыл диплом тапшыралар. Шуннан бирле сәламәтлек саклау тармагында көч куялар. Икесе дә министр була. 2008 елда мин министр булып эшләйдем. Марат Наилевичка тәкъдим иттем 7-нче шәһәр больницасын баш табиб булырга. Бик зур хастахана төзергә без тиешик һәм берничә медицина коллективлары бер коллектив булырга тиешик. Безгә бик кирәк табиб лидер дип әйтәбез инде, менеджер. Марат Наилевич бик матур, бик әкрен һәм бик йомшак кына менә шушы эшне алып барып башлады һәм аның результатын бөтенебез бүген беләбез. Җиңел алып барырга аны булмый берничектә. Министр эшен ни өчен дип әйтсәгез, министр җаваплы бөтен сорауларга. Көн-төне эштә башланды ковид вакыты. Анда бик эшләр катлаулы булды. Менә шушы вакытларда оптимизм, юмор, лидерство, менә шушы бик матур, бик яхшы яклары Маратның бик ачылып китте һәм ул бик булышты. Марат Садыйковны иң яхшы белүчеләр 7-нче хастаханәдә эшли. Бер сүз белән әйткәндә, медицинаны үз гаиләсе кебек ярата торган кеше иде диләр. Әгәр дә кирәк булса, ул 24 сәгать телефонда утыра. Инде бу реанимация юнәлешендә җитәкче булып эшләдем. Кайбер кешеләр үскән саен халыктан ерагая баралар. Ул бөтен кешене ишетә белә иде. Кешеләрне җыя белә. Безнең һәрбер юнәлешнең җитәкчеләре бик зур кешеләр, бик башлы кешеләр. Үзенең юнәлештә алда баручылар. Алар килә инде. Бөтен сыры, ничек килдесен бу кеше без сезнең янәдән. Вот это и да. А мы сделали такое предложение, от которого невозможно отказаться. Марат Наилевич ул эшеннән арымый иде. Зур теләге булды, бик менә дөрес, зирәк шундый фикере булып, менә шундый зур Рәсәйдә генә түгел, бөтен дөньяда булган заманча бөек технологиялы дәвалау, тернәкләндерү үзәге ачылды. Менә кешенең тормышын озынайтырга гына түгел, аны сыйфатлы итер өчен бик зур көч кертте. Марат Наилевич ул безнең сәламәтлек саклау тармагына үзгәреш җиле керткән кеше. Диагноз кую, дәвалау усулларын арттыру өчен тырышкан кеше булды ул. Безнең баш табиб булып эшләгәндә дә, министр булып эшләгәндә дә. Фанатык футбольного клуба Рубин. И шунда менә бер дуслар белән очрашайык. И һәрбер кеше безнең компания керәе. Бер вакытны как раз Марат Наилевич килде. Без таныштык, ул вакытны главный врач городской онкологияның диспансерында. Табиб Айдар Хәмидуллин футболга йөргәндә Марат Садыйков белән танышуын искә ала. Еллар үтә, эш белән хоббига вакыт та калмый, аларны уртак хезмәт берләштерә башлый. Узган ел авыррак хәл булды. Инструментлар бөтенесе импортный. Алар бит киләләрме, килмиләрме? Шул инструментлар монда килгәч, без аны белән эшлибез, эшләдек инде. Вот башында шунда булды. Марат Наилевич, сиңа рәхмәт бик зур. Тыңнарые, аңнарые, әйтерие, булышырые. Хәтерлим, бер 3 ел элек мине медалью награждали. Күтән күрешмәгән идек, кочакларга маташкан. Айдар тынычларак, кеше безне күрә, мин сине понимаю, мин дә сагындым. Әйтәләр бит, менә министр булдың, кеше үзгәрә, әзрәк үскән менә. Менә очрашайык, как булды, нинди булды, шундый булды. Иң күбе менә монда 186 машина бирделәр. Ярдәме скорый помощька дигән иксез инде. Фәрит Галәветдинов 7-нче хастаханәдә Марат Садыйковның урынбасары булып эшли. Ул министр булгач, ашыгыч ярдәм хезмәтенә баш табиб итеп билгеләнә. Һәр вакытта да ошамайды безгә. Безнең аңарга тәкъдим иткән эшебез начарлыкка алып бармый. Безгә мөмкинчелек бирәдерие үзебезнең булган уебызны тормышка ашырырга. Әзрәк килмичә торсаң, сораулар булмыйча торып, кая югалдың, нишәп сорауларыгыз җитмәде дип үзе шалтыратып сорый. ФАПтан алып, нинди зур высокотехнологик центрлардан һәрберсендә күпме пациент, күпме кеше, күпме эш алып барыла. Анарда бөтен информация да бар иде.
ничек башына сыйып беткәндер, күз алдымнан китерә алмыйм. Бик әйбәт аның хатыры да, без бит коллектив белән эшлибез бит инде, команда белән. Аның яраткан сүзе бар инде, яраткан җыры да бар иде, команда турында бар бит. Җыр русча, команда моей молодости. Шул җырны яратадыр инде җырларда да. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Безнең өчен, республика өчен, сәламәтлек саклау системасы өчен бик зур югалту. Бөтен бик күп кешеләр Маратны якын иттеләр. Бик күп кешеләргә ул булышты. Җилкән күтәрә белүче җитәкче иде. Бик кызганыч инде бу турыда сөйләү дә. Йөрәгем җылый да, мин үземчә әйтәм, андый кеше булмастыр дип. Наверное, аның шикелле бу кеше булма. Бәлки әйбәтрәк тә булыр, но аның шикелле кеше булмый. Юк, булмый.